الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizni yaxşılıkka emdep, izgilikka umtulurga öğretip bir hadisinde aytdı. Bu hadis bizim sahih hadislerde Müslim jintığında kile. Ebu Zer radıyallahu anhu isimli sahabadan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. La tahqiranna minel ma'rufi şey'en. Bir izgilikka dedi kimsetip, tüvensinip qaramadı. Yani biz turmuşda yaşaganda izgilikler, yaxşı ameller türlü bola bit indi. Qaysynadır көп күч түгәргә кирәк. Мәсәлән, мәчеткә килеп намаз укыр өчен үзенә күрә бер сабырлык кирәк, үзенең нәфсеңне җиңәргә кирәк. Шулай ураза тотырга, иртәдән кичкә хәтлек ашамыйча торырга, шулай ук үзенә бер көч таләп итә, сабырлык таләп итә. Бар шундай авыррак эшләнә торган инде изгелекләр, яхшы гамәлләр дик, бар җиңел генә кылына торган гамәлләр. Шулай бит, мәсәлән, юлда шүп ята ди, шүпне алып кую, ул бер нәрсә дә тормый, шулай бит инде, берни сабырлык да, көч тә таләп итмәй. Елдең алып куйдың. Әмма ләкин без аңа кимсенеп карамый, кимсе бу шүпне алып атып инде, моңа нинди әҗер савап булсын инде, моңа нинди яхшы гамәл дип язылсын инде ди. Әмма ләкин Пәйгамбер саллаллаху өйрәтә нәрсә ди? Bir izgi гамәлгә дә ди, яхшы гамәлгә дә ди, кимсенеп карамагыз ди. Моңа әҗер савабы юк инде, моның нәрсәсе бар инде дип. Әмма дә ләкин төпләп уйлап карасаң, шушы шүпне генә алып ятуда да берәр кешегә файдасы булырга мөмкин. Шулай бит. Җил чыгып, ул шүп җил белән өскә күтәрелеп, кемнеңдер күзенә керергә мөмкин, һәм күзен җәрәхәтләргә мөмкин. Яки шул шүпкә басып, кеше тайып егылырга мөмкин, берәр җирен авырттырырга мөмкин. Шулай бит, булырга мөмкин. Шушы шүпне генә алып куеп, син күпмедер бәрбер изгелек эшлисең, бәрбер Алла субхана тәала аның әҗер савабын бирә. Чөнки дәлил булып тора Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, бер изгелеккә дә кимсенеп, түбәнсенеп карамагыз ди. Бер изгелеккә дә ди. Һәм шулай Куръанда да без укыйбыз бит, җузамында килә бит. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ ди. Кем ди тузан бер тәхәтлек кенә изгелек эшләсә дә ди, ул аны күрәчәк ди. Менә бу бит инде тузан бер тәхәтлек кенә изгелек, шулай бит шүпне алып куй. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди Куръанда ди? Сез аны ди күрәчәксез ди. Яки мәсәлән, сәлам бирү. Шулай бер нәрсәсе дә юк бит инде, ассаламу алейкум ди. Әмма ләкин бу шулай кичкенә генә изгелек булса да, Аллаһ каршында бик зур дәрәҗәгә лаек бу, чөнки кардәшеңә, дустыңа, танышыңа сәламәтлек, иминлек, хәерлек телисең. Яхшы сүз әйтү кардәшеңә, яхшы киңәш бирү. Мәсәлән, күршең, дусың, берәр туганың, берәр киңәш сорап килә икән сиңа. Мәсәлән, берәр авыртудан дәваландың ди, һәм сорый үзе шушы авыруга дучар була да, киңәш сорый, син ничек дәваландың соң, әйт әле дип. Яки берәр тәмле ризык ашатты да, һәм сорап куя, менә бу ризыгыннан ничек эшләдең, рецептын әйт әле дип. Һәм менә шушы даваның киңәшләрен, шушы рецептның ничек пешерүен әйтү, ул берни дә тормый, шулай бит инде. Юк нәрсә, шушы тузан бер тегешеклек кенә нәрсә, берни үзебездән көч тә сарыф ителми. Әмма ләкин без бәрбер жәлләргә мөмкинбез, яшәргә мөмкинбез. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез өйрәтә, менә шундый юк кына бар әйберләрне дә ди, без кимсенеп карарга тиеш түгелбез. Нинди мөмкинчелегебез була, изгелек эшләргә кулдан ычкындырырга тиеш түгелбез. Яки мәсәлән, берәр кеше килде ди, яки шушындай авыл кырыенда үтеп йөри ди, берәр кешене эзли ди, яки берәр авылның юлын күрсәтергә сорый ди. Син шушы юлга күрсәттең икән, менә шулай барасы, менә шулай шушыны кешене табасы, бу шулай изгелек, кичкенә изгелек, әмма ләкин бу изгелек. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, кимсенеп карамады шушы изгелеккә дә ди. Һәм кемнең машинасы бар, мәсәлән, машина белән берәр кешене алып кайтып куя. Бу шулай бернинди көч тә таләп итми, утырттың, алып кайтып куйдың. Әмма ләкин бу шулай изгелеккә керә. Чөнки файдасы китердең сине, алып кайтып куйдың, аңа файдасы килде.
Мәсәлән, күршеләр керергә мөмкин, берәр кирәк-ярак сорап, шулай бит инде. Берәрсенә кадак кирәк булырга мөмкин. Или чүкеш анда яки анда тузы беткән булырга мөмкин, киш белән кибет бикле булырга мөмкин, биреп тора дип. Бу юк кына гамәлләр, әмма дә ләкин шушы юк кына булса да Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Кимсенеп карамаска куша. Һәм ди хадисны дәвам итеп әйтә нәрсә ди? Валау ди ан талqa ахака биwajhin talaqti. Хәтта ди нәрсә ди? Кардәшеңне йылмайып каршы алуга да ди кимсенеп карама ди. Менә башта әйтте бит, бер изгелеккә дә ди кимсенеп карамагыз ди. Хәтта ди нәрсә ди? Кардәшеңне йылмайып ашык күңел белән каршы алуга да ди. Бу күрсәтә, бу кардәшеңә йылмаю, ашык күңел белән каршы алу шулай ук изгелекләрнең бер төре. Һәм ул кечкенә изгелекләрдән саналса да, Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Кимсенеп карамаска куша. Чөнки шуннап та кешегә бит йылмайып карасаң, ашык күңел белән аны каршы алсаң, ул икенче төрле муамәлә кыла. Сиңа шулай бит? Әгәр дә инде йылмаймыйсың, ачулы гына шундый карыйсың икән инде, сүз ала китмәячәк. Ул кеше белән анда кардәшең булсынмы, туганың булсынмы, анда күршең булсынмы, кем генә булсын, әгәр дә инде матур йөз белән йылмайып, матур итеп каршы алмасаң инде, аның белән инде сөйләшеп, сүз алып барып булмаячак инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи менә шушы әдәп белән әдәпләнергә куша. Кешеләрне инде ким дигәндә йылмайып, матур итеп каршы алырга. Бу бит бернинди кешедә таләп итми. Авыз җыру шулай бит инде, йылмаю. Әмма ләкин без инде кайберебез ялкаулана шул йылмаерга, ашык күңел белән каршы алырга кешеләрне инде. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи инде кимсенеп карага кушмый. Һәм икенче хадисендә әйтте, шулай ук нәрсә диде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Бухари җыентыгында килә, куллу ма'руфин садака ди. Һәрбер яхшылык ди, һәрбер изгелек ул садакадыр ди. Менә монда күрсәтә куллу ди. Ягъни һәрбер дигән сүз бу. Менә без әле санап киттек бит, мисаллар бөтенесе кичкенә. Ул бит изгелек. Аның артында кешегә файда ята, шулай бит. Файда яткач ул изгелек яхшы була. Менә шушы кичкенә генә изгелекләр, яхшылыклар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бу хадисендә нәрсә ди? Садака ди. Безнең бит садаканың максаты нәрсә? Ул Аллаһ Таала сиңа биргән малдан акча дигәне шул акчаны факир, мискиннәргә, мохтаҗларга бирү. Шулай бит? Бу садаканың турыдан-туры мәгънәсе. Әмма ләкин бар аның икенче төрләре. Тәнебез белән эшли торган садакалар, сүз белән эшли торган садакалар, шул исәнләшү, йылмаю, киңәш-насихат бирү, анда кешенең күңелен күтәрү, сүз белән эшләнәләр. Шулай бит инде. Яки тәнебез белән эшлибез, анда шул ук, мәсәлән, кулыбыз белән чүпне алып куябыз, анда берәр кешегә берәр нәрсәсен алып кайтып бирәбез, машина булганда алып кайтып куябыз. Яки шул ук акча белән дә бирәләбез. Мәсәлән, кибеттә берәр кешенең ипи батын алганда 200 сум акчасы җитми икән, кибеттә бит 200 сум акча җитмәсә бирмиләр ипин. 200 сум акча хәзерге көндә инде безнең өчен бик зур югалту түгел, аны бирәбез икән. Бу кичкенә генә булса да, ләкин изгелек. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Һәрбер изгелек ул садака диде. Шуңа күрә менә бу гамәлләр белән, сүзләр белән эшли торган, кешегә файда ята торган сүзләр, гамәлләр ул шулай ук садакадыр ди. Чөнки бит икенче риваяттә дә килә, без бит инде бер хадисны алган идек сезнең белән. Кешенең теге элек бит инде әйттек, мисал китергән хадис иткәндә, диясенә, атына менеп утырганда ярдәм итү, ул шулай ук садака дип. Шушы диясенә, атына әйберен күтәреп кую, ул шулай ук садака дигән. Шулай бит. Һәм шулай яхшы сүз садака дигән. Һәрбер мәчеткә, намазга бара торган һәрбер адымыбыз шулай ук садака дигән. Юлдан шүпне алып кую садака дип алган бит бер хадисне. Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә инде. Менә бу дәлил булып тора, садака безнең мал белән генә бирелми икән, ә менә шушы изгелекләр белән дә бирелә икән. Яхшы сүзләр, яхшы гамәлләр, бөтенесе дә инде менә шушы садака төркеменә керә икән инде. Һәм шуңа күрә менә бу бернинди изгелеккә дә кимсенеп,
түбәнсенеп карарга ярамый. Булдыралганча омтылырга тиешбез, тырышырга тиешбез инде изгелекләр, яхшылыклар кылырга инде. Нинди генә булмасын инде. Һәм ким дигәндә Пәйгамбәрбез өйрәтә, кардәшеңне елмаеп, ачык йөз белән каршы алуга да инде. Әгәр дә менә җәмгыять бөтен кеше, бөтен мөселман диек, менә шушы ике хадис белән генә гамәл кыла башласа, бернинди изгелекне дә кимсетеп карамыйча, күпме җәмгыять, күпме яхшы якка үзгәрер. Һәр кеше үзендә шулай итеп туеп яшәсә, бер изгелекне дә, бер яхшылыкны кулыннан ычкындырмыйм әле, эшләргә тырышыйм әле, кылыйм әле дип, күпме начарлык юкка чыгып, күпме яхшылыклар, күпме бер-беребезгә ярдәм итүләр, күпмесе артырый, алга китерие. Кызганыч, менә шушы хадисларны белмәү аркасында, төшенмәү аркасында инде без күп кенә изгелекләрне ычкындырабыз. Бу гына юк кына гамәл инде, моңа әҗр булмас инде, моны Аллаһ Тәгалә күрмәс инде, моннан гына инде. Без бит белмәйбез, әллә менә шушы җәннәткә керергә үлчәүләребезне куйганда мизанга, уң якка яхшы гамәлләрне, сул якка начар гамәлләрне, бәлки шушы мизаныбызны яхшы гамәлләрне начарлык гамәлләрдән басыр өчен, бәлки безгә кичкенә генә бер гамәл җитмәс. Менә шул юлдан чүп алып куюма, кардәшеңә елмаюма, яхшы киңәш бирүмә, яки шул теге 200 сумны бирүмә, алып кайтып куюма кардәшеңне, яки күршеңә анда шушы кадак чүкеш бирүмә. Бәлки шушы кичкенә генә изгелек, шушы кыямәт көндә мизаныбызда, бәлки шул сәбәп булыр җәннәткә керергә. Шул изге гамәлне куеп, кичкенә генә тузан бер тәхәтлек, Аллаһ Субхаһу Тәгалә әйтте Коръәндә. Бер генә тузан бер тәхәтлек тә кылган изгелек юкка чыкмый, ул бөтенесен без күрәбез, беләбез ди. Һәм аңа әҗр савабын бирәбез ди. Бәлки шушы тузан бер тәхәтлек изгелекне куеп мизаныбызга, шушы яхшылык гамәлләребез басып, бәлки сәбәп булыр җәннәткә керергә. Шуңа күрә менә бу безне тәрбияләргә тиеш, нәфсебезне инде үзгәртергә тиеш, без омтылырга шушы изгелекләр кылырга инде. Һәм Аллаһ Субхаһу Тәгалә тәүфик бирсен безгә, берни изгелеккә дә, яхшы гамәлгә дә инде кимсенеп, түбәнсенеп карамаска, булдыралганча инде нинди изге гамәлләр туга каршыбызда күрәбез, аны эшләргә, яхшы итеп эшләргә тырышырга насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.